Bu yıl bu premiya 9-cı tапqır uza. Hem yıldan yıl anın geografiyası, izlənişlərin geografiyası o kengəyə bara. Məsələn, bu yıl bizning 77 izlənişlər var idi. Alardan Qazaxstandan, Perm өлkəsindən, Оренбур өлkəsindən, demək, big ko'p izlənişlər yıldan yıl arta bara. Şunun nəticəsində bu premiya kerak, hozirgi vaqtda eng o'rinda ham bo'lishga tegish deb o'ylaymiz. Siz nechta o'ylaysiz, bugungi kunda Boqiy O'rmonchining o'zini shaxs bo'larak ahamiyat beriladimi Tataristonda? Nega e'tibor yetadimi? Жетуін, жетмәуін мен айта алмаймын, ләкин ижадны күтәрү өчен Боқий O'rmonchining да һәм хәзерге хөкүмәт бик күп нәрсә эшли. Архивлар иң беренче безнең Боқий O'rmonchi музее бар, беләсездер дә, ул безнең 2 урында урнашкан. Ул Буа районында, Күлчелекен авылында, ул туган авылында biz аның юбилейында, 115 еллык юбилейна, анда яңа музей ачылган иде, аның исеменә багышланган. Ләкин шул ук вакытта Казандагы музей, Боқий O'rmonchi музее, аның хәле бик әйбәт дип әйтеп булмый инде. Ләкин без ышанабыз, киләчәктә ул музей төзеләчәк. Менә сез бик әйбәт дип әйтеп булмый дип әйттегез. Ни өчен әйбәт түгел? Ни өчен бүгенге көндә ул ташланды хәлдә музей? Ул ташланырлык хәле түгел. Ул сез дөрес әйтмисез. Ташланырлык хәле түгел, чөнки ул барыбер эшли, кешеләр барыбер киләләр. Ләкин менә анда күп эшләр, алар ничек әйтим инде, хөкүмәттә түгел аның эшләре. Ул эшләр алар şəxsi qullarda, əyə. Менә ул şəxsi qullarda архивы, аның şəxsi qullarda булуы, Боқий O'rmonchining киләчәктә бөтенләй таралып бетер дип уйламыйсызмы? Читтиләргә алып китәләр бит аны. Безнең теләгебез инде иң мөһим әсәрләре ул сатып алынган инде дип әйтеп була. Мәсәлән, менә бу безнең галереясында аның иҗатының иң төп әсәрләре ул хөкүмәт кулларында. Ләкин сез дөрес әйтәсез инде, аның иҗаты бик зур һәм әле калган, әле бар аның иҗаты, аның әсәрләре безнең кулында түгел икәннәр. Дамир әфәнде, менә бит инде Тукай премиясе гадәттә Тукай һәйкәле янында тапшырыла шулай бит. Урманчы премияларда аның үзенең музеенда тапшырылса мәгънәлерәк булмас идеме? Мин ышанып калам, безнең ул музей әйбәт хәлгә килгәч, без бу премияны да уздырабыз. Ләкин бүген без менә аның әсәрләре янында барыбер бу тамашаны уздырабыз.